Мәдәрис һәм Руслан Калимуллиннар 1 гектар җир алып, үз көчләре белән малларга торак төзиләр. Торакның икенчесе эш башлаучы фермер программасы кысаларында грант акчасына төзелә. Узган ел Руслан заманча терлекләр торагын сафка бастыра. Ул терлекчелек буенча гаилә фермасын үстерү программасы кысаларында төзелгән. 40% үзеңнеке була да инде, 60% дәүләт бирә инде. Мәсәлән, 10 миллион булса, 4 миллион үзеңнеке кирәк инде. 2 ел осваивать итәсең, мәсәлән, ферма төзисең анда, маллар аласың 2 ел. Аннары инде 5 ел эшләргә тиеш, вообще 7 ел була инде. Руслан Калимуллинның фермасында бүген 31 сыер һәм 29 тонна тәрбияләнә. Калимуллиннар гаилә фермасында җәмгысе 150-дән артык мөгезләре исәпләнә. Сыер бозаулы Герефорд, 7-8 ай инәсендә подсостояние бозаулар аерыла да яткормга куела. Герефордның инде ите тәмле. Аннан сөт алып булмый, только ит кенә. Но үстерү җиңелрәк, приятнырак. Потому что кило 200, кило 100 үсеш бирә көнгә, суточный привес. Итләтә инде. Кошчылык белән шөгыльләнүче Разиф Карамов узган ел 100 мең кызыл тавык үстереп саткан. Язын кызыл тавыкларны сатып бетергәч, бройлерлар үстерәләр. Узган ел 60 мең бройлер реализацияләгәннәр. Киләсе елда 200 мең шиби үстерергә исәбе. Эшмәкәр терлекчелек буенча гаилә фермасын үстерү программасы буенча игенчедәге торакларына реконструкция ясарга җыена. Әлеге торак 60 мең шибигә исәпләнгән. Фермада санитар пропуск пункты, киенү, чишенү, юыну бүлмәләре эшләнә. Алла берсә, язга ремонтлап бетерәбез. Киләсе елга 200 мең игенчелек кошчылык фермасында гына үстерергә исәп фермаларында. Яз көне кошчылык кызыл тавыкларны бетергәч бройлер үстерәбез. Былтыр үстердек 60 мең. Лениза Сиддыкова кошчылык өлкәсендә 10 еллап эшли, хөкүмәт ярдәмен ул кеше комбикорм заводы төзү өчен файдаланган. 18 мең йомырка тавыгы утыртып чыгарганнар. Кошлар өчен азыкны төрле катнашмалар белән боетып әзерлиләр. Михайловкадан Рафаэль Гыймаев та кошчылык белән шөгыльләнергә җыена. Читлек системасында 300 мең бройлер үстерергә исәбе. Эшмәкәр елына кимендә 3 мең тонна ит җитештерергә планлаштыра. Колбаса цехы төзергә дә нияте бар. Сперва будем суточных покупать уши, а в дальнейшем хотим сами выводить и до конца подращивать. Цикл будет у нас в районе 40 дней. После на 40-й, 38-й, 39-й дней будет у нас забой. Там будет у нас забойная линия. И мы хотим продавать уже непосредственно мясо птицы. Җаваплы служба җитәкчеләре фермерлар өчен хөкүмәт программалары турында аңлаттылар. Алда телгә алынган программалардан тыш милли проект кысаларында эшләүче агростартап программасы да бар икән. Әлеге программадан эш башлаучы фермерлар һәм шәхси хуҗалыклар файдалана ала. Программа мөгезләре төрле асраучыларга 5 миллион, башка юнәлешләрдә эшләүчеләргә 3 миллион сумга кадәр ярдәм вәгъдә итә. Күпләп кошкырт асраучыларга, мал тотучыларга хөкүмәтебез субсидиялар да бирә. Субсидия алу өчен ихатадагы җирнең үзеңнеке булуы кирәк. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.